Бүген үзенең 55 яшьлек юбилейлы туган көнен Иске Кулатка районы Кирюшкино авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Байбикова Хашия Камил кызы каршылый. Аңа дип якыннары җыелышып бәйрәм иртәсе оештырганнар. Әгәр сез экраннар алдында икән Хашия апа, мин беренче котлау хатын укып китәм. Аны сезгә яраткан тормыш иптәшегез Камил абый һәм туганнарыгыз Ахмеровлар, Байбиковлар гаиләләре язган. Минем яраткан хатыныма мәхәббәт турында гомере буе сөйләп торырга мөмкин. Чөнки ул иң саф, иң изге хисләрне татырга лаек кеше. Хатынымны очраткан көннәрем һаман да хәтердә. Ул шул кадәр күбәләктәй матур ишеп җиңел шаiri иде. Аның йөришенә, көлешенә, тавышына гашык булып, нәкъ шул кеше минем балаларымның әнисе булырга тиеш дигән фикергә килдем. Шул көннән алып, гаилә тудыру хыялы белән янып яшәдем. Хашиянең авыл җире баласы булу сәбәпле бар эштә хәленнән килгәне билгеле иде. Ул гаиләсендә дә, эшендә дә пөхтәлек, уңганлык күрсәтте. Аның йомшак күңеле, җылы йөрәге таң калдыра. Аны бар авылдашлар да хөрмәт итеп рәхмәт укый. Кадерлем, гомере буе миңа тугрылыклы булып, түзеп, сабырлык күрсәтеп яшәгәнең өчен зур рәхмәт. Бел, мин сине бик нык яратам җаным. Хатынымның туган көне, сөеп, кышып аламын. Артларыннан киткән чакта гел күзәтеп каламын. Озак еллар яшәсәк тә һаман яратам үзен. Бары уңай сыйфатларын күрә күңелем, күзем. Газиз чәчкәм, гомеремнең син иң олы бүләге. Тузмасын ул мәхәббәтнең яшьли кигән күлмәге. Котлы булсын туган көнең, бездән теләк кабул ит. Минем белән икәү бергә 100 яшеңә кадәр җит. Тормышта борчу шатлыкларны уртаклашып, яшәрлек көчле рухлы, нинди генә хәлләрдә дә өмет кояшын сүндерми яши белүче. Һәр вакыт таяныч булырдай кайгыртучан дустыбыз, якын туганыбыз. Сине бүгенге бәйрәмең белән котлап, исәнлек-саулык, бәхетле озын гомер, балаларыңның, оныкларыңның изгелекләрен күреп, тормыш иптәшең белән тигезлектә, озын-узак, пар канатлар булып, тигез гомер итүегезне телибез. Янәшә бездә җил яңгырдан саклап яшәүче синдәй якыныбыз булганга, язмышка мең рәхмәтлебез. Шатлыклы көннәрең күп, гаиләң имин булсын. Шушы узган еллар, үткән еллар эчендә сез үзегезне бар яктан да үрнәк алырлык кеше икәнлегегезне расладыгыз. Нинди генә хәлләрдә дә сабыр кала, аеп акыл белән эш итә. Сүзегездә тора белүегез, принципиальлегегез сезне бүгенгә ирешелгәннәргә китерде. Ә ирешелгәннәр бихисап. Үрнәк гаилә учагы саклаучы тугрылыклы хатын, акыллы әни, таянырлык тормыш юлдашы, мехрибанлы туган һәм һәр кешенең сире сыя торган, бик күпләр тарафыннан хөрмәтләнгән шәхес син. Инде ирешелгәннәрдән үзең дә игелек күр. Гомер тауга менеп төшү, тау түбәсе кыядыр. Кыя тик кыю кышларга, бөркетләргә ыядыр. 55тә син кыяда, күзеңнең очлы чагы. Болытларга атылырга канатың көчле чагы. Бәйрәмең торсын җим булып, бер алтын бөртек булып. Ходай бирсен озак еллар яшәргә бөркет булып. Борчуда да, шатлыкта да таянырлык терәгебез. Бәйрәмеңдә шатлык теләп тибә безнең йөрәгебез. Җан тартмаса, кан тарта дип юкка гына әйтмиләр. Авыр чакта туган килә, ятлар ярдәм итмиләр. Дус тугансыз яшәп булмый, һәр вакыт алар кирәк. Эшеңдә дә, ашыңда да якының килә теләп. Хөрмәтле Хашия Камиловна, бар теләкләрдә чынга ашсын. Беренче җырны тыңларга чакырып калабыз. Кичә тагын су буена төштем, таныш сукмаклардан атладым. Ярдан ярга күп мәзләсәм дә, сабый балачакны тапмадым. Сабый балачакны тапмадым. Кеше гомере сулар булып ага, чәчкә булып ата җәйләрен. Йолдыз булып аттылада шул кире әйләнеп, тик кайтмый шул кире әйләнеп. Кичә
çıktım. Şeşkelerinin jeydamaklarım, köpmegine izlep yürüsem de yaşlığımne gene tapmadım. Yaşlığımne gene tapmadım. Kışığımre sular bulup ağa, şeşke bulup atı jeylerim. Yıldız bulup attılar da süne, biz koytmuş ol kireylenip, biz koytmuş ol kireylenip. Bugün tağın zenger küpke baktım, qarap kaldım kışlar kitkenin. Yüreğimni üzde sağışlamam, şol şak duydum gımer ütkenin. Şol şak duydum gımer ütkenin. Kışığımre sular bulup ağa, şeşke bulup atı jeylerim. Yıldız bulup attılar da süne, dik koytmuş ol kireylenip. Yıldız bulup attılar da süne, dik koytmuş ol kireylenip. Dik koytmuş ol kireylenip. Dik koytmuş ol kireylenip. Хашия Камил кызы Байбикованы бәйрәм көнендә иң җылы теләкләргә урап алырга татлы кызы Эльмира да гаиләсе белән ашыга. Шуңа да ерак Мәскәү шәһәреннән ирегүле котлау сәламе юллап язганнар алар безнең тапшыруга. Кадерледән дә кадерле, иң олуг кешебез. Йөрәгебез түрендә иң зур урын алган, иң ягымлы фәрештәбез. Әникаем, әбикаебыз. Аллага шөкер, безнең өйгә дә бәйрәм килде. Бер генә дә түгел, бердән ике бишле. Ни соң ул саннар? Син саннарны бары телдә генә калдыр, ә үз гомереңне саннар белән санап барма. Сиңа бүген карап, әни бары елмаеп, нык иркәләп, кышып сөясе килә. Артта җитәрлек юллар узылган, күпме сынаулар аркылы үтелгән дә никадәр җиңүләр анда. Әйе, синең олы ярдәмшең булып әтиебез торды. Менә инде озак еллар бергә, безгә гомер биреп, үстереп, укытып, олы тормыш юлына бастырып, оныклар күрү бәхетенә ирешеп матур яшисез. Бу үзе зур бер шатлык. Икегезгә дә бар кылган изгелекләрегез өчен олы рәхмәт. Без дә сезнең йөзгә кызыллык китермичә, алда да яшәргә тырышырбыз. Икегез бергә, тигезлектә, алтын һәм бриллиант тойларыгызга кадәр җитегез. Юбилеең әнкәй мөбарәк булсын. Без сине бик нык яратабыз. Әти-әни, ике гөлем, дип җырлыйлар җырларда. Бүген менә чыктык әле котларга дип юлларга. Сиңа киләбез ашыгып котлар өчен әнием. Нинди генә бүләк бирим, нинди теләк телием. Барысы да сезнең өчен, бигрәк гади тоела. Кышкы күктән әкрен генә ап-ак карлар коела. Кыш көннәре матур була, шуңа картлыктан куркма. Безне сагынып юлларга күз яше сөртеп чыкма. Котлы булсын, матур булсын гомерегез бәйрәме. Кабул итеп алыгызчы матур җырның бәйләмен. Кадерле Хашия Камиловна, матур юбилеегыз шатлыгына күмелеп, алдагы җырны да тыңлагыз. Аны сезгә кызыгыз Эльмира гаиләсе белән юллый. Tuğan günün
барсам да, рәхмәтем шексез әни, синең каршыңда өйрәттең уй фикерне, уйлап әйтергә җылы карашың олы юлдашыкла, бара атлап янәшә. Рәхмәтем шексез әни, синең каршыңда бер җылма еллар үтә, диеп ашыкма якыннар белән бергә, озак бәхеттә язган безгә яшәргә. Безгә гел терәк, безгә таяныш син, йөзеңдә балкып торсын елмаюы, синең кочаклар кебек туган йортка очып киләбез җылы кочагыңа. Рәхмәтем шексез әни, синең каршыңда өйрәттең уй фикерне, уйлап әйтергә җылы карашың олы юлдашыкла, бара атлап янәшә. Рәхмәтем шексез әни, синең каршыңда бер җылма еллар үтә, диеп ашыкма якыннар белән бергә, озак бәхеттә язган безгә яшәргә. Рәхмәтем шексез әни, синең каршыңда өйрәттең уй фикерне, уйлап әйтергә җылы карашың олы юлдашыкла, бара атлап янәшә. Җылы карашың олы юлдашыкла, бара атлап янәшә. Хашия Камил кызы Байбикованы 55 яшьлек юбилейлы туган көне белән бүген шулай ук кадерле балалары Радищева бистәсендә гомер кичерүче улы Рифат һәм килене Әлфия дә котлыйлар. Әниебезне авылда олысы да кешесе дә хөрмәт итә. Барысына да хәлдән килгәнчә ярдәм кулын суза, татлы киңәшен бирә ул. Авылда тирә күршеләр дә үзен нык яраталар. Аның бер ши табыны мул, кайнар пәрәмәчәләре табында. Үзебез язабыз, үзебез ул пәрәмәчәләрнең исен еракларда да сизәбез шикелле. Әни, сине искә алган сайын күзләргә шатлыклы да, шул ук вакытта сагышлы да яшьләр килә. Сине яңадан яшәйтәсе килә күңел белән. Газизыбыз, гомерең гел ак төсләрдән генә тормаса да, син һаман күңелеңне кирләтмичә, дөньяның ямен, тәмен татып яшәп киләсең. Бүгенгесе көндә Аллага шөкер алар әткәй белән матур гомер кичерәләр. Әниебез безне дә бик нык кунакка көтеп ала. Бөтен яхшы сүзләр, теләкләр әникаебыз сиңа. Рәнҗемә, кичер үзебезне. Бу дөньяда без бәхетле син булганга әниебез. Килеп керсәк ачык өебез, шалтыратсак татлы сүзең, кирәк киңәшең. Барысы өчен дә сиңа мең рәхмәт әни. Озак яшә, кайгы хәсрәт күрмә. Сәламәт бул, дугаларыңнан зинһар безне ташлама. Хәлләрең диеп, әни сырый. Бер көн калмый хәлемне белмичә. Шатлыгымны тыйып яши ул, кайгым булса, калмый сизмичә. Әнием, бәгырем, нинди олы зат син, нинди рәхәт әни диюе. Әнием диеп сорау биргән чакта шул сорауга җавап белүе. Әни өчен бала инде. Төн уйлый йөрәк парәсен. Ниләр булды, кая югалды ди, бирми торсаң бер көн хәбәрен. Исән генә булыгыз сез диеп, елап укый дугасын. Әниемнән изге дуга алам, чөнки беләм кабул буласың. Мин дә кылам әниемә дуга, рәнҗемә дип авыр чакларда. Рәхмәт сиңа, шиксез рәхмәтем, әле син бар мине якларга.
Куанышым, шатлык таянышым, сердәшем син, якын дус сыман. Яшә әни, яшә җир йөзендә, якын кешем булып кал һаман. Кадерле Хашия апа, без дә балаларыгыз теләкләренә ихластан кушылабыз һәм матур сәлам итеп алдагы җырны юллыйбыз. Шатлыкларың торган, онытылып, борчуларың булган, җитәрлек. Шуңа бәйрәмнәреңне җибәргәнсең, тыйнакына итеп үткәреп. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде баны дим, ябыр елмаябыр саулама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде баны дим, ябыр елмаябыр саулама. Каушап калган нурлы йөзләреңә, ак яулыгың бигрәк килешә. Борчылмалы син, болай да матур, бик күлмәк кигән килештә. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде баны дим, ябыр елмаябыр саулама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде баны дим, ябыр елмаябыр саулама. Күчтәнәчләр белән табын тулды, куанычлар күбрәк ананда. Җаныбызга җылы кояш булып, яшәми шулай һаманда. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде баны дим, ябыр елмаябыр саулама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде баны дим, ябыр елмаябыр саулама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде баны дим, ябыр елмаябыр саулама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде баны дим, ябыр елмаябыр саулама. Онытмадым ничек иде баны дим, ябыр елмаябыр саулама. Хашия Камил кызы Байбекованы 55 яшьлек матур юбилейлы туган көне белән чын күңелдән бүген иске Кулатка бистәсеннән якыннары, бер туганнары Шахмуратов Гилман абый гаиләсе белән,
Ульяновск шәһәреннән Шахмуратов Рафат абый һәм апасы Валиуллова Суфия апа гаиләләре белән, Урта Терешкадан Шахмуратов Равил абый гаиләсе белән котлыйлар. Аларның теләкләренә барча туганнары да бик теләп кушылалар. Гаиләбездә сөекле бала булып туган сеңелебез, апабыз бүген инде үзенең бәйрәм табыны артында түрдә утырып, 2 бишлегә лаек дигән сүзне ишетә. Әйе, лаек ул. Аның сыман тырыш, уңган, тыйнак, акыллы, шул ук вакытта бик җитди, сабыр, түзем, таләпчән кешеләр сирәк очрыйдыр. Якыныбыз шундыйларның берсе. Бала чактан ук ул бу сыйфатларга ия булып үсте. Үз гаиләсендә дә тәртип булдырып, тормыш иптәше белән 2 матур балалар тәрбияләп үстерделәр. Алма алмагаштан ерак төшми дигәндәй, балалары да аларның бик акыллы булып, матур гаиләләр кордылар. Хәзер инде оныклар бүләк итеп, аларны әби-бабай ясадылар. Кадерлеләребез, сездә ярдәмчел, тырыш туганнарыбыз булу белән без шиксез бәхетле. Язмышның кырыс җилләренә бирешмичә, һәр чак туганнарыгыз һәм якыннарыгыз янәшәсендә балалар, оныклар бәхетенә куанып яшәргә насыйп булсын сезгә. Исәнлек, бәхетле көннәр генә телибез. Зур тырышлыклар белән табылган мал-мөлкәтегезнең бәрәкәтен, хезмәтегезнең әҗерен, күңел җылыгызны биреп үстергән балаларыгызның тәүфыйгын күрергә насыйп булсын. Гаиләгез имин булсын. Тигезлек белән гомер көзләрен дә, кышларын да кайгы-хәсрәтсез каршыларга язсын. Кеше гомере озын түгел, бик тиз үтә икән гомерләр. Ходай үзе насыйп итсен сезгә парлы яшәү, парлы гомерләр. Гомерегездә бәйрәм дигәннәре аз булмасын, булсын күбрәк. Күңелгә дә бары рәхәт кенә, җылылык тик икән ул кирәк. Бездән дә сез теләк белән бергә кабул итеп җылы алыгыз. Бүгенгедәй матур яшь парларда яратышып гөрләп калыгыз. Хашия без алтын кеше. Аңа бездән бер теләк. Гомер буе сау яшәсен, шул Тәңредән зур бүләк. Бар балалары урнашкан, әкренләп гомер үтә. Сизмисең дә Хашия без шушылай картлык җитә. Тик ашыкма картаерга, алда күп юллар көтә. Кайгыларсыз булмый тормыш, алар үтә дә, китә. Синдә тау кадәр сабырлык, исәпсез мәрхәмәтлек, язсын сиңа татырга ул бары гади рәхәтлек. Кадерле Хашия Камиловна, гомерегез бәйрәмнәре мөбарәк булсын. Якыннарыгыз белән бергәләп, әлеге җырны тыңларга чакырып калабыз. Бәхетле булыгыз. Миндә бер кан, бер ук канага тамырдан. Син газиз туганым минем, бер нәселдән, бер рудан. Син газиз туганым минем, бер нәселдән, бер рудан. Югалышмагыз туганнар, хәтта читләрдә торганнар. Душманлашмагыз туганнар, хәтта күрешүдә торганнар. Кайгыларым, шатлыкларым, синең белән туганым. Саклап туганлык хисләрен, тишек суларын утларым. Саклап туганлык хисләрен, кишик сулары, утлары. Югалышмагыз туганнар, хәтта читләрдә торганнар. Душманлашмагыз туганнар, хәтта күрешүдә торганнар. Югалышмагыз туганнар, хәтта читләрдә торганнар. Душманлашмагыз туганнар, хәтта күрешүдә торганнар. Тормыш матур, дөнья иркен, тар булмаган
Aşık mine işege yuğalışmağı soğanlar, hatta şidilerde durganlar, düşmanlaşmağı soğanlar, hatta kurşuyla durganlar. Yuğalışmağı soğanlar, hatta şidilerde durganlar, düşmanlaşmağı soğanlar, hatta kurşuyla turganlar, düşmanlaşma